Динанур Рамиловна, хайырлы көн. Сез Мәгариф һәм гаилә һәм мәктәп журналларының редакциясендә. Без беләбез, сез бу көннәрдә Казанда, кунакта. Ничек сез монда килдегез? Кем сезне кунакка чакырды? Нинди чараларда катнаштыгыз? Минем исемем Ахунжанова Динанур. Мин Казахстанның Семей, Жетипулат, татарлар Жетипулат диләрендә, Жетипулат шәһәреннән килдем. Бу Казанга конгресс, татарлар конгрессына килдек. 27 кешелек делегация белән Казахстаннан. Инде һәр 5 ел килергә тырышабыз, ләкин бу минем 3нче килүем Казахстаннан монда Казанга. Нәрсә дип әйтим? Казахстандагы күп кенә татар мәдәни үзәкләренең төрле сорауларын без монда һәм проектларын без монда күрсәттек һәм үзебезне борчыган сорауларга җавап алырга тырыштык. Сез балалар өчен бик яңа һәм кирәкле проект башлап җибәргәнсез, әйме? Бу татар мәктәбе турында сүз бара. Менә ул мәктәпнең тарихы да бай. Шуның турында сөйләп китегез әле безгә. 30 ел элек, әле менә 90-нчы еллардагы болганчыклар булды бит инде. Шушы авыр елларда 30 ел элек Татар сәнгать мәктәбе оеша. Ул мәктәп уникаль үз чиратында, чөнки Казахстанда бердән-бер шундый мәктәп. Аның оештыручысы Ахунжанов Габделхак Габдулла улы. Бу мәктәп үзенчәлекле шунда, шуның белән анда төрле милләт балалары һәм төрле милләт укытучылары татар сәнгатенә балаларны өйрәтә. Татарларны һәм башка милләт балаларын да татар музыкасына, төрле уен коралларында уйнау үзенчәлекләренә, декоратив гамәли сәнгатькә өйрәтә, татар биюләренә өйрәтә. Һәм шушы мәктәп белән берлектә инде 23нче ел рәттән Семей шәһәрендә Иртыш моңнары татар сәнгать фестиваль конкурсы уза. Халыкара фестиваль конкурсы. Семейгә төрле илләрдән, төрле шәһәрләрдән балалар, балалар гына түгел, 99 яшькә кадәр алар да җыела. Һәр ел шундый фестиваль уза. Күпме бала укый? Балалар күпме бала укый дигәндә, Семейдә башта менә кечкенә генә йортта 200 бала укый иде. Хәзер менә узган ел Рөстәм Миңнеханов безгә яңа бина бүләк бирде. Һәм анда инде без 250-дән артык бала хәзер укый, ләкин аның балалар саны елдан-ел арта. Без бу эш өстендә тагын да эшлибез, чөнки бу мәгариф системасы белән бәйле, кадрлар булдыру, штат әзерләү һәм башкалар. Ләкин әлегә менә шушындый сан. Бу бушка, әйме? Укыту бушка бара. Менә укыту бушка күп, 80% дәүләт тарафыннан, шул калганы инде әти-әниләр түли инде. Менә сез әле тагын Канада яши торган татар хатыны белән ниндидер бер уртак проект алып барасыз. Ул проект турында да сөйләп китегез әле безгә. Узган ел мин үземнең баламны, минем 2 улым бар, һәм олы улыма быел инде менә 7 тула. Ләкин мин аңлыйм, татар теленә без сусыйбыз һәм анда чынында татар теле бик проблемасы калкып чыга. Һәм уйлаган идем, мин әлбәттә үзем дә татар теле анда укыта башладым, гыйльмардан башлап. Элек татар клубы бар иде, ләкин барыбер нәрсәдер җитми. Һәм мин дә үз баламны татар теленә укыту, ул ничектер башкача. Башка укытучыны башкача кабул итә дип уйлыйм инде. Шуңа мин онлайн мәктәпләр эзли башладым һәм менә Канадада яшәүче Алимә Салахутдинова
деген ханымга юлыктым. Ул үзе дә Казаннан башта ябышмасам Венгрияга күчеп, аннан соң шул Канадага күчеп килгән гаилә, 4 бала әнисе үзе онлайн мәктәп оештырып җибәргән, Алима академиясе дигән. Һәм мин башта үземнең улымны шунда бирмәкче идем онлайн мәктәпкә. Ләкин алар белделәр минем татар телен укытуымны һәм татар белгечлегем булганымны. Шуңа алар да тәкъдим иттеләр татар телен укытырга. Мин инде ризалаштым. Һәм шушы онлайн мәктәпнең үзенчәлеге шунда, анда төрле илләрдән килгән балалар онлайн татар телен үзләштерәләр. Татар теленә түгел, анда татар телендә мантык, тарих, мәдәният һәм уку клублары бар. Һәм анда татар баланың яшенә һәм мәнфәгатьләренә карап төркемнәр оеша. Һәм төп мәсьәлә һәм төп игътибар татар телен грамматикасын өйрәнү генә түгел, татар балаларын бергә җыю һәм дуслаштыру. Шушы төп бурыч шушы мәктәпнең, һәм ул үзенең эшен уңышлы гына башкара дип уйлыйм. Киләчәктә сезнең планнарыгыз ничек? Киләчәктә әлбәттә татар телен тагын да киңәйтеп җибәреп, тагын да менә катлаулырак эшләр башкарырга, күбрәк балалар җәлеп итәргә, чөнки бәлки рекламада булмау сәбәпле балалар белеп бетерми һәм әлбәттә татар яшь ата-аналарның йөрәкләренә үткәрергә, татар телен онытмаска кирәклеген. Чөнки менә күп кенә татар гаиләләре яши Казахстанда, ләкин җаным әрни, алар менә шушындый татар сәнгать мәктәбен, уникаль мәктәпне белә торып та, алар балаларын кайберләре бирмиде хәтта. Башка мәсәлән, гимнастикага яки башка спорт төрләренә, җырларга, башка үзәкләргә бирәләр, ләкин татар мәдәниятен, телен никтер әле менә бөтенесе. Кичәдә бу мәсьәләгә берничә чыгыш ясаучы игътибар итте. Телне дин генә түгел, телне иң беренчедән мәктәп саклый. Шуңа күрә татар мәктәпләре күбрәк булырга тиеш һәм ата-ана әлбәттә баласын шунда биреп, телне, татар әдәбиятын, мәдәниятен өйрәтергә тиеш. Менә бу очракта инде татарның киләчәге озын булачак дип уйлыйбыз. Ләкин шул ук вакытта шундый мәсьәлә, кадрлар җитмәү мәсьәләсе, белгечлекләр җитми. Менә ул да бик зур проблема булып тора. Чөнки менә мин әле Казахстанга семьяга килгәндә генә, анда гомум мәктәптә укытучы бар иде, ләкин ул казах теле укытучысы үзлектән ниндидер анда каяндыр информация алып, татар телен укыта иде балаларга. Үзе татар, ләкин белгечлеге татар телендә түгел инде. Менә бу да бик мөһим чара. Мин беләм, Нур-Султан шәһәрендә, Казахстанның баш каласы, анда Казан федераль университеты тарафыннан Каюм Насыри үзәге ачылды, ябышмасам, шулай ук татар телен укыту буенча. Ләкин ул менә бер шәһәрдә генә. Башка шәһәрләрдә дә менә шул әйбер булса иде. Сезгә нинди ярдәм кирәк Татарстаннан? Әлбәттә ул әсбаплар, Дәреслектәр җитмәүе, безнең очракта белгечлек бар, белгеч бар дип әйтмәкче, ләкин шул әсбап җитми һәм җиһазлаштыру. Безнең менә мәктәп әле генә яңа бина бирде, ләкин финанслау җитмәү аркасында без аны беренче үз кулларыбыз белән генә әкрен-әкрен җиһазлыйбыз. Шул ук татар уен кораллары буенча да, әсбаплар буенча да менә Казанга кайткан саен нәрсәдер алып киләм, җыям шулай, ләкин ул бик аз. Менә шул төп проблема дип уйлыйм үземдә. Әйдәгез, Мәгариф журналы белән һәм Гаилә һәм мәктәп журналы белән бергә ниндидер уртак проект эшлик.
Biz özümüzün яктан сезгә булышырга риза. Бәлки ниндидер методик материалларда җибәрербез. Һәм инде журналның иң кызыклы язмаларны без үзебезнең сайтыбызда урнаштырабыз. Һәм Мәгариф уку һәм Габдулла Тукай сайтында барлык мәгълүматны табарга була. Сезгә уңышлар телибез. Материалны инде безнең сайтта күрерсез һәм журналга бирергә телибез. Фото кирәк, әйме?